Татар-информ мәгълүмат агентлыгында быелгы Корбан бәйрәмен уздыру тәртипләре Корбан гаете чараларына багышланган матбугат конференциясе булды. Быел Корбан гаете 20 июльдә, Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә билгеләп үтелә. Татарстан мөфтие урынбасары Рауил хәзрәт Зөфәров быелгы изге йоланың үзенчәлекләренә, тәртипләренә тукталды. Диния нәзарәтенең шәригать мәсьәләләре буенча бүлек җитәкчесе Булат хәзрәт Мөбәрәков Корбан чалып, Аллаһыга якынаюның әхлакый яклары турында сөйләде. Нәзарәт каршындагы Зәкат фонды җитәкчесе Булат Мәрдәнов Корбан гаете чараларын Корбан чалуның быелгы үзенчәлекләрен бәян итте. Казанда 16 махсус урында Корбан чалу каралган. Башка шәһәрләрдә дә урыннар мөхтәсибәт белән килештерелгән. Барлык мәчетләрдә Корбан гаете намазын кояш чыгып 30 минут узгач уку тәкъдим ителә. Гает намазы укылачак, шулай тәкъдим ителә, кояш чыкканнан соң ярты сагать узгач. Мәсәлән, шул кояш чыгышка бәйле рәвештә 20 көнне Казан шәһәрендә алсак, әгәр дә карасак, кояш 3 сагать 27 минутта чыга, гает намазы 4тә укыла. Мәсәлән, Актанышта ул бераз үзгәрәк, анда 3 сәгатьтә 7 минутта чыга кояш. Шуңа бәйле рәвештә була. Мәсәлән, Иске Чүпрәлегә карасак, 3 сагать 39 минутта чыга. Шуңа инде җирлектә, шуңа ярты сагатьне кушып, гает намазлар үткәрәбез иншалла. Инде Казан шәһәребезгә килгән вакытта, инде гает тәртипләренә килгән вакытта 2 сагать 30 минутта иртәнге намазны укыйбыз иншалла. Һәм инде 2 сагать 45 минуттан 4нче яртыга хәтле Коръән уку булачак. Халыкка матур итеп Коръән тилават кылыныр, укылыр иншалла. 3 сагать 30 минутта безнең инде Корбан гаетенең вагазы башлана. Һәм инде ул ярты сагать дәвам итеп, сагать 4тә иншалла рахман бергәләп гает намазлары укыйбыз. Гает намазыннан соң инде 4 сагать 5 минутта гарәпчә хутбасы укыла иншалла. Соңра инде Коръәннәр укып дугалар кылына һәм 4 сагать 30 минутта безнең бәйрәмебезнең бу өлеше тамам була. Һәм инде бергәләп Алла Раббыбызның рәхмәтләренә шөкрана кылып, Корбаннарыбызны чалырга иншалла юнәләчәкбез. Без 25 тоннага якын ит таратырга дип планлаштырып торабыз. Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, бу инде республикабызның аз керемле, күп балалы, авыру балалар тәрбияләүче һәм тулы булмаган гаиләләр өчен, шулай ук ялгызлар, ятимнәр һәм башкалар өчен, һәм шулай ук социаль учреждениялар, мәсәлән, Анжела Вавилова исемендәге хоспис, 1-4 санлы интернатлар, инвалид балалар тәрбияләүче ата-аналарның җәмгыятьләре